Безнең? Безнең тәгәрмәч. Юк, безнең дип не, biz ә. Безе Телевизордан меңдә бер тапкыр күрсәтелгән, и мы с тобой Әлдермеш. Әлдермеш авыл. Нет, Почему? еще чуть-чуть надо пройти. бу авылда картлар 100 яшькә кадәр җитә. Бу авылда бананнар бик кыйммәт. Бу авылның чишмә сулары бик мистик. Сүзен уныттым. Сихәт дигән сүзен Әйе, уныттым. сихәт. Бу авылдагы чишмәләр бик Короче, без Әлдермештә сихәтле. дигән. Без Әлдермештә. Аяклы шашлык дип уйлыйлар. Ләкин авыл кешеләренә Алай шашлык дияргә ашыкмай инде. Алар бит әле не фусып булды инде. Алар бит әле йомырка да бирәләр. Ә сез безне нәрсәгә өйрәтергә Яңадан телисез? әйдә. Да, могу подрезать уж. Безнең Тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә. Я туда сунулась.